Sen emgekini kuva-kuva teki kızıl avtobus aslında mengege kola yazdın. Bir jakna da uğurladılar. Hey! Где мой робот? Koya benim robot? Çok urlaganlar işte öyle. Talaganlar da. Senin arkada ol. Baya tege iki avtobus arasında kısılganda tortup almagan bulsam. Elle koşan bitken idiğinde. Allah'a şükür. Kocanın sırtına etmişti. Kuday birdi, kuday aldı. Kaput senin robotuna. Kaput ene. Timirge tapşırganlar. Hemi senin uzunlu tapşıram timirge. Знаешь, сколько стоит он? Эй, бар зле, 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 узин дай его алмасын ма. Хамиланы нишек табам инде? Эй, надан маңай. Тимир магнит каябыш ол, магнит білен зле. Магнит? Эй, эй. Ой, ха, мене? Бу магнитка тугіл лабибаге ябышкан бит ба. Лабиба! Эй, ништесен, кеттім. Элла қошық болды. Şeletir, şeletir, ağadır. Sügenler, sügenin ağa bezenin sügen kaladır. Sügenler, sügenin ağa bezenine sigen kaladı. Şeletir, şeletir, ağadır. Sügenler, sügenin ağa bezenin sügen ağadır. Sügenler, sügenin bezenine sigen kaladır. Bezenine sigen kaladır. Татар маңа конкурса лауреаты Салаватның шәкірті Ләбибә.
Рахмат, Лабиба. Халык күйләребез гаҗәп матур инде безнең. Менә Тукайыбыз да нәрсә дип язган халык күйләре турында. Белергә кирәк ки, халык җырлары халкыбызның күңелен һич тә тутыкмас ва күгәрмәс, саф ва раушан көзгеседер дигән. Нет, ты, чувак, ну ты видел его, да? Күрдеңме? Харале, яхшы сүз сөйли башлыйм, син бусер кебек киләсендә чыгасың, киләсендә чыгасың. Роботны кереп күрдеңме дип? Туктале, кемгә кирәк синең ул роботың, ә? Кем ал, аны бер кем дә алмый бит. Җитмәсә, татар алфавиты да ул синең роботыңны. Ты при чем тут татар алфавиты? Чё, кәҗәк алфавит кирәк, что ли? Ел сезнең татарский язык там не да агрызы нужен, понял? Син роботны кереп кара. Бер кызның кулын тотуга түзмәде Славак. Баш капкача ачылган, подшипниклар таралган, фрион аккан. Ты хоть знаешь, фрион сколько стоит? Страховкасын түләрләр әле. Страховкасын түләрләр, аның акчасын алалар, жаның чыга. Мин бит аны страховать та итмәдем. Әллә син безне монда страховка белән эшли дип белдеңме? Да сезгә шорт булсын моны, сез бит металл түгел, коррозия булмый сезгә. Туктале, сиңа салават кирәкме? Да, позови-ка быстро. Менә хәзер чыга ул монда. Ул халык көйләрен башкара. Халык көйен башкару өчен зур көч кирәк. Шуңа күрә син аңа кумачы алама. Сине күрсә, тем более униформаларны яратмый ул. Әйдә, сәхнә артында чыгып тыңлыйбыз. Әйдә, мин синең роботыңны да